Ойгүл Әхмәтғалиева. Боланнарда бал тәме. Ир кеше инде. Җитмәсә үзе дә кайчандыр солдат шулпасы эчкән. Нәҗип агай КПП дигәннәрендә бик озаклап кем беләндер сөйләшкәч, миңа көтеп торырга кушты. Үзе эшкә кереп китте. Әллә 2, әллә 3 катлы булган казармалар 2 метрлы таш койма, аның өстеннән шәнечкеле тимер чыбык белән әйләндереп алынган иде. Ишек төбендә басып торган килеш, мин күңелемне сарган шомнан аерыла алмыйча тирә-ягыма күз ташладым. Үзебезгә терәк таяныч булыр дип үстергән газиз улларыбыз армия сафына китеп, төрмә кебек шушы йортларда җан асрасын инде. Тышта апрель башы, дөньяның яшәрүгә хак дәгъвалап, язга аяк баскан мәле. Йөрәк дулый, сикереп чыгардай булып бәргәләнә. Түз дим үзенә, хәзер әмиремне күреп кочагына сарылырмын. Шактый озак торгач, сакал-мыеклары тирләгән Нәҗип агай пәйда булды. Зәнфирә сеңлем, безнекеләр монда түгел икән бит. Шик буенда, палаточный городокта икән алар. Тукта, йөзеңнән кан качты, әйтеп бетерергә бир. Безгә җайлы туры килде. Аларның офицерлары бер атна шунда булып, аннан бер атнага монда ялга кайта икән. Менә как раз бүген алышкан мәлләре. Ярты сәгатьтән машина белән шунда китәчәкләр. Безне дә алырга булдылар. Җәлке, минем паспортны алып калдылар әле монда. Нәҗип агай, паспорт баш бәләсе түгел. Балаларны исәне мин коткара алсак. Өмет канатларымның кайрыла башлавын сизеп, тавышыма ясалма ныклык өстәргә тырыштым. Без капка төбендә Нәҗип агай әйткән ГАЗ-66 машинасын көтә башладык. Мине хәрбиләрнең генә түгел, гадәти киемле ир-егетләрнең дә контроль пост аша бер туктамый кирип чыгып йөрүләре аптырашка калдырды. Алары наемныйлар бит аның. Акча өчен ни генә эшләми адәм баласы, дип Нәҗип агай ачу белән кулын селтәде. Без тегесен-монысын сөйләшкән арада киң капка ачылып, аннан кузовы тент белән капланган зур машина чыкты да үз юлы белән китеп тә барды. Аңга килеп, артыннан йөгерергә тотынсак та, туктарга исәбе күренмәде. Шыбыр суга батып, өметсезлек һәм гаҗизлек тулган күзләребезне бер-беребезгә төбәгән мәлдә, әлеге машинаның борылыштан безнең янга кире килгәне күренде. Йөзләребез язылып, җитез генә кузовка үрмәләдек. Нәҗип агай үзе белән сүз алышып барган сары чәчле, озынча йөзле егетне ротный дип кенә таныштырды да, сорау арты сорау яудыра башлады. Тегесе сүзгә саран, 1-2 сүз белән генә җавап кайтара. Тау арасындагы бурмалы юлдан 100 метр барыр хәл юк. Машинаны туктаталар да тикшерәләр. Минем үз хәлем хәл. Балакаемны кочагыма алыр минутны сулышым белән тартып китериммени. Машина әрҗәсеннән коелуга безне янә капка төбендә бастырып калдырдылар да, офицерлар эшкә кереп киттеләр. Күз алдыбызда брезент палаткалар, озынлыклары 10, киңлекләре 60 метр булыр. Шуларның берсендә инде минем янәшәмдә диярлек улым бердән-берем. Нәҗип агай белән татарча сөйләшкәнне ишетепме, әллә кайдан гына каршыбызда кара сакал-мыеклы, кара тут йөзле, яшькелт күлмәкле 20 яшьләрдәге бер егет пәйда булды. Сез мөселманнармы? Дип сорады ул шымырттай күзләрен сынаулы кыса төшеп. Татарстаннан без, татарлар, дип җавап кайтарды Нәҗип агай, каударланмый гына. Улыгыз янына шулаймы? Алып китегез сез аны. Егет артына борылып, ияге белән тау тезмәләре ягына ымлады. Анда безнең КамАЗлар, БТРлар, тиздән монда зур сугыш башланачак. Сезнең солдатларга без тәмәке, аракы, акча бирәбез. Алар безгә патрон сата. Шул патроннар малаегызның маңгаена тимәсен дисәгез, алып китегез. Егет тиен җитезлеге белән күздән дә югалды. Безне эшкә чакырдылар.